Татар авыллар Багай районы, Тобольский районы, Яркау районы, Тюменский район, Нижнетавдинский районнар. Олар барысында да безнеңки күп татар авыллар гына. Ул татар авылларда Сибир татарлары гына тора. Сибир татарлары бүгенге көндә компактна яшәгән вакытны башка халык белән ассимиляциясы юк дип авылларда әйтәбез. Авылларда. А чем ближе шәһәрләргә уже шундай безнеңки естественно инде килә телебездә югалып бара. Авылларыбызда безнеңки зур борчылыгыбыз да бар. Ул безнең авылларыбызда бүгенге көндә татар теле укытылмый. Факультативно гына, по желанию родителей дигән сорау белән, атнасына берлек кенә кайбер йортта факультативно, кайбер йортта берәр сәгать әдәбияткә, берәр сәгать татар теленә укытыла. Менә анысы начар. Шәһәребездә Тобольскида үзебезнеңки бер генә мәктәптә тоже факультативно этнокультурный дигән компоненттан бүгенге көндә татар телен укыталар. Алай итеп без саклап алып кала алмыйбыз дип минеңки бер нимәм бар. Үземнеңки уем бар. Бүгенге көндә менә без общественный деятельләр, Сибир татарлары үзебезнең эшебезне алып барганда ике оллы сорау торгыздык. Беренчесе, без менә Була Сулеймановтан башлап, инде 20-30 ел элек ул башлаган бу теманы статус коренных народов Западной Сибири алачакка өметләнәбез. Шушы направление 30 еллар ашу без эшлибез. Бүгенге көндә безнең организациябызда Мирас оешмасында продолжаем шушы эшне. Ну и чем безгә кирәк статус коренных народов Западной Сибири и вообще России. Ну и без Татарстаннан кабатта яшәйбез Россиядә, сатылган шикелле. Алай булса да без үзебезне төп халык дип беләбез. И безгә брас, чтобы булсын привилегиялар, хотя бы безгә бул калдырсыннар не по желанию родителей, а именно по сохранению своего наследия, по именно сохранению татарского языка, статус коренной наследие, чтобы без әйтә алайык, без төп халык, без ичкайдан килмәгән, без ичкайда китмәгән, без калган булабыз дип. Икенчесе безнеңке инде шушы сорау торгызылбыз, государственный статус татар теленә кирәк. Казанга менә килгән вакытларны мин келнән безнең форумнарда, бөтен дөнья татар конгрессында эшләрендә, министерствоның кытата, башкалар белән аралашкан вакытны регионнарның җитәкчеләре белән һәр вакытны күтәрәм бер сорауны. Әник безнең белән Татарстанда менә шушы форумнарда позиция итә алмыйлар дибен. Ни өчен дисәм, безнеңке голосыбыз белән без бөтенебез бер сүздән әйтә алабыз. Безгә кирәк статус второго государственного языка в России, как второго народа по численности, населяющего Россию. Шул вакытта, когда мы сможем общими силами сохранить татар телевизны на государственном уровне, тогда отпадает вопрос по желанию родителей, угыргамы юкмы татар телен дигән, бездә хотя бы Сибирьдә и башка җирләрдә, регионнарда ул актуаль. Ну и дисәм, тагын да бер 20 ел гына үтсә, без уже ул сорауны да бирмәйбез, бездән сорамайдылар да уже, потому что безнең целые поколениялар югалтадылар үзләренең туган телләрен. Без уже кәпләшә ала белмәстек дип уйлыйм. Оның өчен менә оллы шушы вопрослар бар. А компактна безнеңке Сибир татарлары яшәгән алар тырыш халык безнеңке. Безнеңке ачка үлә дигән халык түгел, бездә тия бар, бездә балык бар, бездә елгалар бар, урманнар бар, охота, рыбалка. Но шушы инде кирәк та бар. Государство бүгенге көндә лицензирование тәкәрткән. Государство бүгенге көндә лицензия алырга кирәк балык тотырга. Алар при этом не учитывается, что это объекты безнеңке среда обитания Сибир татарларының. Аларның мәңгелек үлеше торган тормышы, шуның өчен бүгенге көндә безнеңке именно среда обитания захватывается, шуңа карап без шуңа да алып барабыз бүгенге көндә көрәш дип булады. Потому что статус коренных народов булса, безгә лицензирование кирәкми. Менә шушы вопросларны итеп Сибир татарлары яшибез. Колхозлар, совхозлар беткән, татар авылларда татар халкы безнеңке бакчалар утысатлар. Картушка, без индустрия үсемсәйтем, туар карыйлар, сөт сдавать кылалар, тырышлыклары белән шулай дип яшиләр. Сибир татарлары ана ата өйен, йортын бер вакытны да ташламыйлар. Бездә андай яхшы үнәр бар. Бер вакытны да үскән өеңне әниң әтиң юк булса да, теге дөньяга китсә дә сатмыйлар. Һәркайсыбыз менә безнең авылларда безнең вакытта 5, 6, 14 балага сатылганнар. Безнең күбәк авылыбызда семьялар бар 14 балалык. Менә һәркайсысы да кайтып, әни әти торган йортны, кечнәцалыбызда үскән өебезне тазалап, матурлатып, кемнең ише лучшырак дигән шикелле утыртабыз.
Tagın ikincisi var. Onda koytabız, görüşäbis, tugan günler, qadamaşlar ütkäräbis. Tagın da awulda mene irmegi var. Awul par turady. Awuldan gitken, eş boyunca güýöge barganma, ile işdäme seberteme, qaytyp üs awulybızda ergaýsybız da üy salabys. Yurt. Ergaýsybıznyň gyta şäherde ýaşasak da, kwartiralarybız bolsa da awulda üýlerimiz turady. Gelip çygada kışkısın ýorda awul tura, tütün çygada ýorda awulunyň üýleri kötüp üs hazaýynlaryny oturady. Mene şunday fenomen. Bizde yesli bu äniýeti turgan üýlerimizni sotsam, ondan kişinin isimleşmediler-de. Bizning awulda kul da bermeýdiler, ol kişini awuldaş diýip de son galanmaýdylar. Onuň üçin bizning ýakda, особенно Багайский районда, men şunday ýokşy üner bar, biz onu işletmäýüs ýokşy diýip, olay благодаря этому bizning awullar gidejek diýip, bizning awullar ulgaýgandan ulgaýyp oturadylar, üskenden üsüp oturadylar. Ul ýokşy primer bizning bolalarga, bolalarybız örnek alyp, awulda gelecekde qaytyp tagyn bir nersesi var. Qartaýsam pensiýaga çyksalar sebirdatlary. Şuşa äni üsüz awullarynda üsken üýleriniň ýonlaryna, üslerini tüzügen üýlerine qaytyp, quartlyklaryny ütkesip şunda ýaşap kaladylar.